Силәүсен тышкы кыяфәте белән зур песигә охшаган. Бу аңлашыла, ул песинең якын туганы. Әлеге хайван башка кыргый песиләрдән аермалы буларак зур түгел. Аның гәүдә озынлыгы 1 метр, авырлыгы 14-23 килограмм. Силәүсеннең гәүдәсе кыска, аяклары озын һәм бик көчле. Аның тәне җирән, коңгырт, суры төстәге йон белән капланган. Тирәсендә кечкенә кара тимгелләр дә бар. Җәйкене силәүсен кыска һәм каты йонлы була. Ә көзгене үзгәрә, йомшак һәм озын йонлы матур тонын кия. Силәүсенне колакларына карап таныйлар. Күрәсеңме, аларда озын чуклар бар. Алар силәүсенгә бик яхшы ишетергә, дошманнарыннан сакланырга булыша. Ә тагын башка силәүсеннәрне танырга ярдәм итә. Чуклары ни кадәр озынрак булса, силәүсен дә шул кадәр матуррак һәм көчлерәк булып санала. Әлеге хайван гадәттә куян, көртлек, кыр тышканнары белән туклана. Зурак силәүсеннәр кабан дуңгызына, яшь поши һәм буланнарга һөҗүм итә. Әлеге хайван төлкене күрә алмый, аның белән сугыша, ләкин үзе бер кайчанда төлке ите ашамый. Ә тагын бүредән курка һәм аннан качарга тырыша. Силәүсен ялгызы яши. Яшь агачлар һәм куаклар күпләп үскән, ауган агачлары булган ылыслы һәм катнаш урманнарда очрый. Бала табыр вакыты җиткәндә, ана силәүсен үзенә ышык урын эзли башлый. Моның өчен агач куышларын, кечкенә мәгарәләрне яисә тирән чокырларны сайлый. Гадәттә 300 грамм авырлыктагы 5 силәүсен баласы туа. Туганда аларның күзләре дә күрми, колаклары да ишетми. Ана силәүсен 1 ай буе аларга туклыклы сөтен имезә. Аннары әкренләп ит ашата башлый һәм нәниләрен җәнлек ауларга өйрәтә. Силәүсен кыргый табигатьтә 15 ел, кешеләр карамагында 25 ел яши. Аны Төньяк Америкада һәм Евразиядә очратырга мөмкин. Силәүсеннәр Татарстан урманнарында да яши.